Azatlık radyosu söyleyelim. Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, Allah-u Ekber, Allah-u La ilahe illallah. İslam Enstitüplü minlärgä haç kılû farızı. Haçның dini, тарихи, иҗтимаи мәнасе турында. Эссаламу алейкум, хөрмәтле дин кардәшләре. Микрофон алдында hayrettin Садык. Августның 16-сында haç хач башланды. Бу ел resmi рәсми 4 динни nəзаратка караган мөселманнардан хачка күпмекеше җир ирелгәндер. Бу хакта безгә әлеге билгеле Vadətdə sözü sırdan haçqa cibərilgənlərinin sanı iki dəstə gədə gitmi. Cibərilgənlərinin dibiz, çünki üze tələgən hər kim haçqa barı üçün Sovyet hükümətindən çıxıl vizası alalmı. Tik, dini idarələr tarafından təqdim etilgən, əmma partiya orqanları həm QQB tarafından politik ışanışlı dib tabılgan müminlərini yenə sayılab alalar. Delegasiya yenə kündürələr. Sovyet akupasiyası aslındağı Afqanistandan bu yıl Məkkəyə haçqa, di müslüman kdirilən həm hükümətmanın üçün 5 milyon dolar akça birgen Afgan mədbuat agentliqı baxtar şulay deb xabər etdi Xlıq tarafından kabul etilməən karman hükümətti şşörəvişdə müslüman dünyasında üzünün abıryun kütərrü yağın qarı Bu qdərisisi süz arasında qına İndi məkkə haç qının müslümanlar üçün nindi əhəmiyəti barsınq deən soga kilik ұда Фенис ем баяәннені тыңлап қарығыыз. Хач, Ислам диніның биш бағанасының яғни мміүссманнар үтәргә йеш болған Биш фарызның бірсен тәшкілетді. Ислам диніні Аллаһы тәғлә тарафынан индерелгән изге китабы құан шарифирә інә Исламның ттрәкләрі бишәәү. Исламның ббірені бағанасы Иман депбатала. Иман, Алланың барлыгына һәм бердән берлыгына һәм пигымбарына ышану. 2нче биш 5 вакыт намазы ку. 3нче багынасы ураза туту. 4нче багынасы закят, садака, ягъни му슬ман мәхәләсендә мухтаҗларга, загыфларга ягъна бирү. Бу инде җәмгыятьтә социаль яктан matdi yardımга мұхтажларды, яғни фақирларды тәмиту фарз деген сөз. Zamanşa термин билан айтсак, муслиман махаласи файдасына берлә торган салым. Әмма закят садақаны Аллаһа шаңган кеше ихтиярий рәуштә бире. Ислам диненин 5нче бағанасы хаж қылу. Қуръан Шәрифнин 28нче сурасының 27нче аятында булай диле. «Воэдзин финнаси бил хаджи, яэту ка рижалан ва ала кюлли замирин, яэтина мин кюлли фаджин амик». Татаршасы, «Эй, Мухаммад, хаждыны біттін күшлік дүнясына иғлан алар джаяу, яки йырақ жирлердан отырп келсіндар». Мэккеге хаш қылу, Құран шариф тиязылған біш фаразның бірсі диган идик ғарап сусы, аның лексик мағанасы, татар шайтсак, бельгілі бір орынға таба юлға шық дигән сүз. Құр'ан шарифта, ка баға, татар шалап барып ғибадат қыл дейлі. Құр'ан шарифның хаш 26-ча аятта, бұл айдейлі. Аста'изу <imple>, билла, ва із бауа'на ли Ибрахима ма'кана лбейти, أن لا تشرك بي شيئا وتحير بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود تطر شاسة أي محمد خدر الله قاقبان أورنا بس خزرة إبراهيم قبل من نمبش قصنا طبن مغس قاقبانة توافت وشلار يعني قاقبات رسند غبادات قلب أي نبي Һәм аннан намаз укучылары өчен бу eski урынны путлардан тазар дип белдергән идек. Кур'анның Хаж сүресендә ана шулай диләр. Намаз кагыйдәләре буенча мусламаннар yüzләрен қибла дип саналган Меккага юнәлтеләр. Ни өчен қибла Меккага юнәлдирелгән? Меккадагы кара таш торган җир, ягъни Каъба, Алла йорты дип санала. Алла тәгалә

ғымырының бірінші үлі үш елін шунда өткерген. Жердегі ең ескі бұрынғы Алла ерті, яғни ғибәдәт орнық кәғбә дә, Мәккә дә. Намаз оқығанда, мұсылманлар үшін қибла болған қағбәнің мөмінлер үшін символик әхіміеті бар. Ел сайын Мәккә дә кәғбә тұрған жерге жиылып, қаш қылу арқылы бүтін дүнде мұсылман қалықлары өзілерінің қардашлығын, бірдәмлігін көрсетелер. Хัจ ислам динен сақлап тотууга хизмәт итә. Хัจ вакытында дөньяның төрле пешмәкләренен җыелган му슬ыманнар халь-эхвал турында мәгълүмат алмашалар, якынлашалар. Һىل сайын Меккәгә хัจ кылуның тагын бер мәгънәвий әһәмият шунда. Му슬ман ай календары буенча 9нчы ай Рамазан дип атала. Төрки халыкларында Рамазан дип Рамазан айында Аллаһ тагала пейгамбарибыз Мухаммад ғалей ассалямга Құран шарифни индриган. Рамадан мұсылманнар ішін ізгі бұлп санала. Мұсылманнар рамадан айында Аллаға шануна нүғыту ішін уразатталар. Ахлаки яқтан пакланалар, камилашалар. Рамадан фаразын үтауга атына узгаш, хаш қылуның азағында қурбан шалалар. Бу байрам ит-эл-кабир диб атала. Инде хаш кылу фарзына килек. Хаш кылу фарзы ислам диненең биш бағанасының берсе дигән идек. Ләкин бу фарз мәддий мөмкинлеге булу шарты белән бәйләнгән. Ягъни юл хариҗләрен қаплы, яки гаиләсен тәэмин итә алмаган мөмингә бару фарз түгел. Дөрес, Коръан йөрәтүләре буенча үзен хақ мусламан санаган мөмин гыбрында бер мәртәбә Мәккәгә кылырга тиеш әмма башта гаиләсен тәмин итәргә тиеш гаиләсен карый алмаган мөселманга мәккәгә хаҗ кылу фарызы йөкләтелмәй ссрда һәр теләгән мөселман матди мөмкинлеге булган очракта да мәккәгә хаҗға бара алмый чөнки алласызлык идеологиясенә нигезләнгән коммунистик хөкүмәт совет ватандашларына чит илләргә барып кайтып йөрү иреклеген бирмәй Вәждан ирекліенә дә юл қоймай. Мәскәү тик үе тарафынан контроль ителген рәсми Мұсылман дени рәләріне хажға бір делегация күндіру мүмкелігенңенә бирә. Сызстырҙан хажға барғандарның саны бір диəдән артмый әм аарырын да сайлап алып режимға шанышлы болған нарын ғына жебірәләр. Татар башқорт мұльманнары политик сәбәпəрдән мәккәгә хашқла алмайлар. Мондай шаракта ислам дини фарзларының берсин үти алмаучылар гынахка баталармы? Бу хакта ФМФТлеге халыкка үзенин фатвасын чыгарырга тиеш. ФМФТлеге хаш фарзына байланышы фатва чыгарганы юк, чөнки Мәскәү моны эшләү өчен дә рөхсәт бирми. Инде Мәккәдә хаш гамәлләренә килик. Мәккәгә хашка килгән мусламан башта үзен ихрам халына китерә тәһәрәт ала, шәш сақалын ҡыра, тырнаҡ ала, тән ләззәтләренән бушана, дуға ҡылыу арҡылы паклана, яман ниәтләрҙән ҡотола, эшке һәм тышҡы тыныслыҡ хәленә килә. Изар һәм риза дип аталған жип белән тегелмәгән аҡ туҡмаға төрөлә. Шушы рәүештә барлыҡ хажилар Алар күндәлек тормышта нинди генә социаль катлау кышы булмасыннар, Алла алдында кешеләрнең бер тигез булуын күрсәтәләр. Меккәгә килгән хаҗилар үзләрен ихрам хәленә китергәндән соң намаз укылар, курбан чалу өчен хайван билгеләп куялар. Лабәйкә, Алла сиңа буйсынәм дигән сүзне кабатлаган келеш кехбат ашын җит мәртебе әйләнүп чыгалар. Хаҗ кылу башланып китә. Хаҗилар Мәккәдән 5 километр ераклыктағы Мина тау янына китеп намаз уқилар. Мәккәдән 10 километр жердәге Арафат үзәнлегенә юнәләләр. Анда иманның вагасын тыңлыйлар. Хаш кылу вакытында Мина тау янында шайтаннарга ташлар арғыту гамәленә айрым бер көн бирелә. Хажи эш юрындагы зур таш үемнәренә җиде вакыт таш ата. Бу йыланың символик мәгънәсе бар бота шырғыту арқылы мөмин шайтан вәсвәсәсенә бирелмәуін, яман ниетләрдән құтылуын күрсәтә, һәм Алладан мәрхәмәт теләү йөзеннән эшләй. Шайтанга ташырғытканда Әғузі билләхи минә шайтан иражим дигән дұғаны оқи. Татаршасы, Алладан сырым, таш білән қуылған шайтаннан сақласын. Бұдығаның шарықы шул, нашар үшлерден үшін, Алла көч берсин дигән әхләки төшүнчәгә кайтып кала. Хаш кылу юласы Курбан шалу белән тәмамлана. Курбан байрамы башлана. Курбан шалу изге үзе Әл-Хиҗә аеның 10 көнендә үткәрелә.